Халкыбызды меңәр елдар буе йылыткан киеҙҙәр, аҫалы балаҫтар янында башҡорт шәле тигән мөғжизәле йәшәй. Шәл оҫталары конкурстары Башҡортостанда 20 йылдан ашу үткәрелә. Улар Өфөлә, Күмертауҙа, Стәрлебашта булып үтте. Өфө ҡала мәҙәниәт һарайында Башҡорт шәле фестивале һәм йәрминкәһе 2 йыл рәттән уҙғарыла. Первая выставка башкирской шали, она была в филармонии. Фойе было заполнено шалями. Кстати, и тогда зианчуринцы стали победителями. Этот фестиваль стал кочевать. Он в Стерлебашевском районе был дважды, был, значит, в городе Кумертау. И в прошлом году, 4-й, можно считать, фестиваль был в городском дворце культуры. И такое ощущение, что люди как бы заново вдруг ощутили свою причастность к шали, вдруг посмотрели другими глазами на себя, что они сделали и вообще, что они делают. И просто, мне кажется, стало очевидно, что это не просто личное, частное дело этого, а это просто очень большое явление шаль. Шаль и кормилица, шаль и художественный промысел, присущий нашей республике. И еще шаль очень большая забота. Забота в каком плане? Что она должна все-таки развиваться.
Хайрлыкен, хурматлы доктор. Добрый день, дорогие друзья. Я рада приветствовать от имени Министерства культуры и национальной политики Республики Башкортостан всех собравшихся на республиканском празднике башкирской шали. Действительно, сегодня развитию народных традиций в декоративно-прикладном искусстве республики занимает огромное место, конечно, именно это направление. Сегодня проводится достаточно много фестивалей, конкурсов, праздников, которые мы проводим для того, чтобы сохранить наши народные традиции, развить те промыслы, которые были, может быть, давно забыты. И одно из таких направлений – это, конечно, пуховязальный промысел, который испокон веков сопровождал наш народ. Благодаря усилиям нашего Республиканского центра народного творчества, благодаря инициативе и поддержке полной городского округа города Уфы, мы в прошлом году смогли впервые провести вот такой праздник, провести такой конкурс. Я хочу всех поздравить с праздником, пожелать нашим участникам достижения тех творческих целей, которые они перед собой ставили, приехав сюда на этот конкурс, на эту выставку, и пожелать, наверное, всем нам благополучия, счастья и, наверное, сохранения тех добрых традиций, которые есть у нашего народа. Хугылган шәлдәр безнең ген сора яктарында мин бала сактарда осрый торганы. Мин уларда әле хәтерләйм, безнең әсәйдәребез, өләсәйдәребез шундай хугылган шәлдәрде эшләп, уларды без ябына торганнак. Әмма хәзерге вакытта улар бик һирәк күренеш. Республика конкурсы ярминкәһенә килергә тигәс, без үзебезнең мәдәният хезмәткәрләре арасында, бигрәк тә китапханасыларга һәр бере үзенең авылдарыннан шәлдәр йыеп килтерергә дигән үтенеч менән мөрәҗәгать иттек. Һәм Ен-Сора районының ул килтермәгән авыл калмагандыр. Кайһы берләре берәрләп китерә, кайһы берләре токлап килтерә. Хәтта менә шунда бер ике катын булды, мәсәлән, Кылычбаева дигән Самада авылыннан килтерде. Ике зур сумадан менән без әйтәбез, хәтта ул йырга ла кәрәкмәгән икән, машина менән генә һезгә барырга кәрәк булган икән дип. Шуның Исәнғолдан Бай Мурзина дигән апай шулай дип килтерде, хәтта ике ток менән. Шул хатын кайда хаклана ул дигән үзләре хатып торабыз дип әйтәләр. Моны хатып тордык, хатылгандан калган дип. Байыштан, Яңыбайдан иң төпкел авылларынан килтереп, Биштәрәктән, Әлибайдан башлап һәм менә Исәнғолдан әлбәттә. Шәлдәрнең эшләнеше аерыла, бидәктәре аерыла. Менә авыл менән инде. Менә мәсәлән Каргалы авылында бер төрле халалар, Яңы Себенле авылында икенче төрле халалар, Байыш яктарында бер төрле бәйләләр, Яңыбай яктарында бөтенләй аерыла. Без ул шәлдәргә карап аларның хуҗабикәләрен таныйбыз. Менә мәсәлән былтыр гран-при алды безнең Калиева Роза дигән апаебыз. Ул инде бөтен шәлгә буш урын калмай. Бидәктәрдән генә тора. Бер яктан эше, икенче яктан менә шул дебеттең сыйфаты. Шулай булгас, менә Ен-Сора кәҗәһенең дебетте гран-при алды дип әйтер идем мин. Шәлләрне безнең стәрле башагында бит инде күп бәйлиләр, кул осталары күп. Алар барсы да шулай ук шәлләрен күрсәтергә дип менә безгә биреп җибәрделәр шәлләрен. Ул бит күңел бизәген төшерәбез менә шушы без шәлгә. Күңел бизәге ул безнең. Бизәкләрнең төрлесе бар бит инде. Тәрәзә бизәк дибез. Менә бу тәрәзә бизәк дип атала инде, тәрәзә. Эзмәкәй бизәк бар. Менә тагын бар, менә да кәрәз. Кәрәз. Сот диләр бит инде, кәрәз, бал кәрәзен төшерәбез менә шулай матур итеп башкорт балының кәрәзен төшерәбез инде. Үзебезнең Башкортстанның. Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләр, хөрмәтле кунаклар. Ысынмаганы һәндә бүгенге ошо олы байрам белән һезне бөтәгезне дә тәбрикләйм һәм ысын күңелдән котлайм. Прежде всего хотел бы поприветствовать вас от имени главы администрации городского округа города Уфа, от имени Павла Юрьевича Качкаева, от имени всех уфимцев. Пользуясь случаем, хотел бы всех вас поблагодарить за эту красоту, прежде всего наших женщин прекрасных, ну и мужья в стороне, наверное, остаются, потому что козы тоже надо содержать и зимой, и сеном обеспечить и так далее. Удачи, успехов, чтобы этот праздник состоялся, чтобы все конкурсанты, которые сегодня будут участвовать, стали победителями. Как теперь не
веселиться, не грустить от разных бед. В нашем доме поселился замечательный сосед. Мы соседями не знали и не верили себе, что у нас сосед играет на кларнете и трубе. Борындан шәл ояһы булган, башкорт шәленең данын күтәргән төбәктәр бар. Улар Йен-Сура, Күгәрсен, Хайбулла, Стәрлебаш, Федоровка, Мәләвез, Миякә, Гафури, Әбьялил яктары. Республика күргәзмә конкурсына шәл һатып алучылар бөтә каланнан агылды. На работе день проходит, возвращаюсь ровно в 5. Слышу во дворе, выводит он мелодии опять. Целый день пенсионеров развлекается толпа. Спорят, что теперь играет, но в кларнет или труба. Никто музыку не любят, очень злятся, но и пусть. Но зато мы эти песни заучили наизусть. Я все больше привыкаю, и поверьте мне, друзья, никогда не засыпаю, если не слышу я. Этот фестиваль, 5-й фестиваль, по сути дела, республиканской шали, и 2-й фестиваль в городском дворце культуры, он показал, что у нас очень много хороших мастеров. И не просто мастеров у нас много, а мастеров, для кого пуховязальный промысел как бы стал очень серьезным жизненным подспорьем. Ведь что греха таить, особенно в тяжкие вот эти годы перестроечные, когда куда-то мы что-то там перестраивали, а кушать все равно хотелось, порушить все порушили, а рабочих-то мест не осталось. И вот шаль в этот момент была кормилицей. Для тех, у кого в руках спицы мелькали, работали, кто разводил коз, кто, в общем, спасался как мог, и при этом спасал промысел. Шәл бәйләп бала үстерәләр, шәл бәйләп йорт салалар, шәл бәйләп туй ясадылар элекке заманнарда. Шәлнең модасы бер вакытта да төшми инде аның. Мамык һаман үзенекен ала. Әле бездә бөтенләй кәҗәләр бетмәгән, без һаман эш итәбез. Без инде картайдык, но безнең эшләрне яшьләр дәвам итә. Һәр вакытта өмәләр белән эш иттек, бөтен өмәләргә җыйсаң, анда төрле уеннар, җыр, моң, берсе бәйли, берсе ирли, берсе ката, һәр вакыт менә шушындый кичә торулар белән эшләнде. Җыр, моңга бай булды безнең халык. Мин шушы эшем буенча үземне үзем бәхетле һәм сәламәтмен дип уйлыйм. Аллага шөкер. Үзем күп еллар саунчы булып эшләп, көндез эштә булдым. Кичкәне шушы шәлләр белән утырдым. 5 бала үстердек, шушы шәлләрне бәйләп, кичләр утыра торган иптәшләр белән сөйләшеп, серләшеп, җырлашып, биешеп. Мин шушы эшем белән гомер буе Аллага шөкермен, горурланамын. Гади колхозчы семьясында үстем, тормышка чыгып 50 ел гомер яшәдек. Бабаем үлеп китте, 5 бала үстердек. 5-се дә югары белемле хөкүмәтнең җаваплы эшләрендә эшлиләр. 3-се Уфада, 1-се Дүртөйледә, 1-се Нефтекамскида. Әле 5-се дә килделәр монда мине күрергә. Рәхмәт, гомер буе кулымнан эш төшмәде. Шуның белән балалар укыттык, күп ярдәм итте бу шәл безгә. Күп ярдәм итте. Шәхси тормышыгызда, гаилә тормышыгызда бәйләү өчен урыны бармы? Бәйләү минем өчен иң яраткан һөнәрем булып тора. Бәйләргә яратам, кич булса, кич утырып бәйләргә, яңа сүрәтләр уйлап чыгарам үзем. Төрле шәлләр бәйлим бит инде, җыритлар бәйлим. Характеры сагалымы шунда?
Karakterim yumuşak, bağlarga da yumuşak, şu belerge yaratkan, matırlık yaratkan kadar yumuşaktır diyeyim. Мен өстеп қойayım mı? Ол патронатқа балалар алды. Yumuşak көңілі изге ona. Өзінің 3 баласы бар, яңадан 2 бала алды. Қойдағына ерсек те, қойдағына ненде мероприятиялар өткерсек те енді гіл оларны ерітәбіз енді біз әлде олар бар, Аллаға шүкір деп ғұрурланып әйте алам. Шул хәтлім бір гіне әйтуім жете енді әр вақыт тыңлап шул хәтлім әлде олар бар. Шунан яшьләр дә безнең бәйләүгә әвәс бит инде. Үзебездә элек-электән әниләрдән бит инде күреп менә шәл бәйләп, менә мин 4нче класста өйрәндем шәлне. Мин Каран авылына 22 ел килен булып төшкәнемә, шул осырда күп кенә шәлдәр бәйләнем, һәм дә миннән өйрәнеп бәйләүселәр дә бик күп, аларга да рәхмәтлемен. 2 кызым да бәйләй шәлде. Минем әсәем бик оста бәйләүсе, бала тугысы ине. Мин инде бәләкәстән анан эш өйрәндем. Шәлде төрле урында төрлесә атап йөртәләр. Калын бәйләнгәннәрен мамык шәл яки дибет шәл диләр. Үтә күренмәле, юка бәйләнгән шәлде селтәр шәл яки вәл диләр. Я полагаю, что у шали действительно есть будущее. Может быть, кто-то и не носит шаль в городе, но сказать, что в семье нет шали, я думаю, это было бы немножечко неправильно, потому что практически пуховая шаль есть в каждой семье. Это тепло, причем экологически чистое тепло, такое лечебное, целебное тепло, очень важное тепло, и это еще, кроме того, мастерство. Бұл паутинкала тура бидак бар, халма бидак бар. Халма бидак аны иң егәрле кешеләр генә халала. Мына бұл халма бидак була. Мына яйгыр бидак. Ул яйгыр бидакты тоже паутинкаларга гына халалар. Шәлгә бик алып бармайлар. Ул авыр бидак. Hulpən генә итеп бәйләнгән шәлләрдән уртагына хала торган бидаклар моныһы. Мына буныһы тура гына итеп халынган бидак. Мына ситләргә халынган тау бидәге бар, бесәй таваны бар. Ул безнең якта бесәй таваны инде күпләп халалар ул шәлләргә. Монда бар мына халма бидәк. Монда Захира бидәге борынрак Захира дигән ниңгә йөрәткәйне. Шуны без Захира бидәге дип алдык. Моны Захира бидәге. Моны кәкерсә, аны өйрәнсәккә халалар мына кызларга өйрәтәбез ситләрне. Шул вакытта ошо бидәкләрне халып өйрәтәбез иң тәүдә. Бу тура бидәктеләр шуларга өйрәтәбез. Куллары өйрәнгәнче ошо бидәкте халып бәйләйләр. Мына шәрше бидәге дип атала. Уны сит бәйләгәндә нәрегрәк килеп сыктыгына кушлатып, ошлайтып шәрше бидәген халып бәйләп була. Шалды зурайтып була. Менә монда тау бидәге дип атала. Моныһы тау хымак итеп, бер төшереп, бер мендереп халган бидәкте тау бидәге дип атайбыз бу бидәкте без. Моныһы кәкерсәк, моныһын һөйләп алдым инде. Халманы гадәттә тел менән куша бетереп баралар. Әйе, менә телде халган хайын халманы бетереп, телен гайына халма халыны бара. Моныһы гел бидәктән генә торган. Монда вак кына халма халынган, бик егәрле кеше эшләгән шәл бал.
yürü ok keze, kara keze. Mamıqdan beylengen şal, özü bit bir mucize. Yeşil besen, boylay, halı, kebiste, kartof, kabak, kezelerge hemmehinen ağız ettirir gerek. Şul sağında ular bire, mamıqtın en yumşağın. Yolun bereslep de bire, bizge ne gerek tağın. Ultırıp yumşak divanda, yılı yoktu ileride, mamıqtarlı eşitevin, kışkı odun kisterde. Yoldaştan mındar tınlap, ultıgan ömürde uylap, motor şelder beyleydir direkler menen hırlap. Büle gitebin ulardı, kilinderge, kızlarga, yegen serderge, ağayını dostlarga. Yılı tındar balalardı, mamık şelder, şaruftar, birçet gibi yeneyder, koftu hem uyuk başlar. Mamık hem yün keyin, hal selamet üsünder. Haşkı havuk yildergeyle ular birişmehinder. Usta kuldar minen, ortırıp motorlıktı, yaşarga uylaydır ele, yenip Yavuz korkuttu. Ramzilem, Nafisam, Munirem, Gülfiyem, Güliyem, Gülsinem, Gülsinem. Korkmağız, yüzlerinizni aşığız, bu bizning yana xo'jamiz. Efendim, bizning yüzlerini bir kishida ko'rgatish tug'il, tiksingina, sen bizning yana xo'jamiz. Товарищи женщины, нет у вас хозяина, нет. Вы мастерицы пуховой шали. Вы главное достояние Федоровского района. Так, Гульсина? Мин efendim. Назначаю тебя старшей. Будешь следить за порядком. Ясно? Все, до свидания, товарищи женщины. Xo'ja meni yaratgan xotin etib yig'lan etdi. Kursinani. İptaş xotin qizlar bizning komanda. Oq yavruqlar. Bizning bugun burish mamıqni yuvib shapildatirga, irilarga, beylarga, sotib o'xshashlarga, biyirga, jirlarga ham jinarga. İptaş xotin qizlar meni martdan olg'a. Мен huqqan şälde berekeli wagtda көрüp üstüm. Huquq yıllarından hoň bek awur wagtlarda äseyim menen öleseýim tüni boyu şäl beýleýtir gaýna. Urus awullaryna alar zakaz getirip birele, aksaları yok. Biz şol şallarda yol günü öleşip barıp biretir gaýnyk. Belekey arba tartıp, şan urus awullarına barıp nidi beýlegen şällerdi berengige almaştırıp alıp gaýtyp satýar gaýnyk. Öleseýim Tügünü hürebap kayta. Min ortadan etken bolam 12-15 kilometr urus awullarına raýdyp tamakty tüýdaratar gaýnyk şol şal menen. Okup üstigine şol şal menen. Bizden yakta ana şol şal boýlap kirbesiga hatym alıp sygalar halukay oýgerli biseler. На этой выставке, на мой взгляд, были две отрадные вещи. Одна вещь, что у нас уже есть малое предприятие, которое пытается под своей эгидой объединить лучших мастеров Башкирии. Я имею в виду ЧП Абсалямовой «Золотые руки». У нее сейчас более 20 мастериц работает со всех концов республики. Но я полагаю, что здесь возможности еще есть. Другое дело, что, конечно, ее усилия, они, я думаю, нуждаются в поддержке.
И к ней, мне кажется, вот и ремесленная палата вот ей оказывает внимание, и мне кажется, что она и в дальнейшем нуждается в очень хорошей поддержке как предприятие, потому что то, что она делает, это не просто коммерция. Это развитие промысла, это создание нашего бренда, и это концентрация промысла в едином предприятии. Мне кажется, это важно. Где-то у вас есть магазин, да? Есть, да, там в центре Башкирии у нас точка есть. Вот да. вы об этом говорили, да? Да. Потом Сипайлово мы тоже точку открыли. Надо где-то в центре, давайте все-таки пусть продают наши. У нас вот в гостином дворе надо им место, потому что там выбрать сувениры для того, чтобы для гостей выбрать нечего. Алтын куллы шәл осталары, хәйрле көн абырлы жюри ағзалары һәм ошо бәйгегә йыйылыусылар. Бүген беҙҙең барыбыҙ өсөн байрам, сөнки маһир шәл осталарын, уларҙың эштәрен бөтөн республикаға, баш ҡалала данлай торған көн бөгөн. Шәл бәйләнем әле кис ултырып, Сөмәренән күҙҙәр йыуанһын, ҡул белгәндән күңел йыуанһын да, белмәгәндәр күреп таң ҡалһын. Очень важно, что у нас сохранилась тканая шаль. Этнографически показательная. То есть, вот если кто думает, что мы как бы из нее уже выросли и переросли ее и перешагнули, тот глубоко заблуждается. Время ведь оно удивительно. Вот кто бы мог подумать, что одежда из льна, конопли или, скажем, крапивы станет суперэлитной одеждой. Вот скажи мне об этом 20 лет назад, я бы хихикнула. Но ведь это так стало. Самые модные знатоки одежды, они носят именно вот такие вещи. Эта одежда как дорого стоит, прямо почти как звездолет. Но вот башкирская вот эта тканая шаль, она где-то на уровне. Хуққан шәлләр, бәләкәй сақта хәтерләйм, авылда ул һәрбер өйдә мала өй аша дигәндә ондай шәлләр, зур шәлләр була торган. Карсәем безнең бик оста кеше була торган. Ул бәлеш халырга, кешегә әйбер бешерергә йөри торган, ярдәм итәргә. Шунда ат менән килеп алаларны, аның инде кәзәк ити торганнарны кыска гына бер куртка һәм әйбер дә и шул улы хуққан шәле була торган. Зур шәл, шуны шай бөркәнеп ултырала, өшмәгәндер инде күрәһең. Шул тиклем йылы булгандыр инде.
хәтерләйм һаманда безән аның өстенә утырып уйный да торгайны кабышны элек урындыгыны бит инде анда теге диваннылар он идәнгә дәлә була торгайны уйнаганда мен менә шуны хәтеремдә калган. Шуның бер инәйдең хәтеремдә калган ошай ситендә гарәп нейменнән язылган язулы шәлен. Шаң был нимә ул типрак хәрифтә хәриф андый булмай без хәрефләрен күрмәгез. Безнең өчен ул теге мөгъҗизә булгандыр инде. Ошай бәләкәй генә хавытым бар, шуның өстендә бәйләп, тик кенә яңгыш барып утырһам, иянсәрем йөгертеп килдереп алдыма куя. Буш утырмаган тигән өйрәнгән, что мин постоянно шул хавыт менә утырганымды. Менә шулай. Бишенче Бөтә республика башкорт шәле фестивале күргәзмәләренә 3000дән ашу дебет шәл куелды. Баһалама төркеме иң матур һәм сифатлы шәлдәрне һайлап алды һәм осталарга махсус бүләктәр, мактау кагызлары тапшырды. Хәйбулла районы Әбүбәкер авылында Билалда Шәриф апайда һакланып калынган уникаль хуккан шәл бар. Был Шәриф апайга буындан буынга уларның өләсәләреннән тапшырыла киленгән васыят шәле, кумартка шәл. Был хуккан шәлдәрнең өстенлеге шунда. Уны баласлар хуккан һәм станоктарда хугалар, сакына айырмалары бар, шундай ук ептер Одатып эшләнелә, шундай хухалар, шундай ук тарактар бар. Һәм шундай хуккан шәлдәрнең өстенлеге элек шәлдәрне эне кабаларда эшләгәннәр. Эне кабаларда үткәргәннәр, кабалагандар, уның төпрәләре эне кабаларда торып калган. Хәзерге кабалардан айырмалы рәвештә шәлдәрнең берниндәй дә төйүрдәре, төпрәләре булмаган. Һәм шәлдәрне ике төрле итеп тә хугырга мөмкин булган. Әгәр дә инде һиңә тыгыз, йылы шәлдәр кирәк икән, уны ныгырак итеп хугырга булган. Инде кабартырга, матурлык өчен кирәк икән, уны һирәгрәк итеп хугырга булган. Элекке вакытта бу шәлдәр кеше өчен әллә күп мөһим рольдә уйнаган. Уларды көнкүрештә ябынып та йөргәндер, бер-беренә кунакка, абруйлы кунактарга йөргәндә биреп торгандар. Һәм керек сакта улар юрган, рөлендә алыштырган, ябынып та ятырга мөмкин булган. Во-первых, тканая шаль хороша тем, что видно, что она ручной работы. Даже вот эти ее швы, 2 там шва или 3 шва, которые сделаны просто руками, неровно, с какими-то огрехами, в них уже есть своя прелесть рукотворности. Она вроде очень проста, и вместе в ней есть какое-то такое благородство. А вот эти кисти, в этой особой простоте есть какая-то особая стильность. Был борындан калган шәл хуга торган станок. Бына ошо тарак дип атала. Бына ошо әйбер хоса. Ошолай дип бына сүре, шул сүрене калтырса менән эшләйһең дә тутыраң да ошоңа кейдереп хугырга әзерләйһең инде. Бул көрөс. Ат кылынан эшләнгән бул көрөс. Осына етен еп коелган. Борындан калган, әсәемдән калган көрөс ул. Мына ошо шәлдәр ошо станокта хугылган. Бер ай тирәһендә эшләп бетергә мөмкин, әгәр дә шуның менән генә булһа. Буен нык итеп биләргә кирәк. Аркауын бына ошолай хуга торганы аркау дип атала шуны. Уны хулпән генә итеп биләргә кирәк. Чөнки дебет калка хулпән итеп биләһәң. Бул буныһын буен нык итеп биләмәһәң, ул өзелә тора.
Шуның өчен нык итеп өйләргә кирәк. Хуккан шәл зур була. Метр ярымга метр ярым итеп эшләйһең. Бөтә тәнеңне каплап ябынырга була шулай. Артыңа бәйләп куяң. Кунакка барырга бер айрым шәл булган. Көндә малга карарганмы, сыкканда икенче шәл тотынгандар. Шуннан соң ул вакытта бит курткалар, пальтолар булмаган, ул куртка, пальто хезмәтен үтәгән. Шунда елу ябынып ятырга була. Юрган итеп. Зур итеп хукканда була 2 метр итеп, әгәр дә мөмкинчелең булса. Мөмкинчелек була дип 1 кило дебит кирәк. Мына ошондай 30 сантиметр бит инде. Шуны 5 инне алгайбыз. Суктарын айрым иләйһең, шуннан иләп сир атырга кирәк, 2 кат итеп эшләр кирәк. Мына суктар 2 кат була. Нәдек кенә итеп иләйһең дә 2-ын сир атаһың да, шуннан соң урап кыркып алаһың. Шуннан төшерәң инде, сәсәк төшерү дип атала. Шуннан сәсәкте төшергәндән соң төйеп сыгаһың. Матурлап. Әгәр дә сәсәң озын булса, 5 кат төйергә була. 2 кат кына, 1 кат кына итеп төйергә була. Шәлселәр арасында йыр-бию, бәйләү осталыгы буенча кызыклы ярыштар үтте. 5нче фестивальдә лә Ян Сура осталары 1нче урында алды. Федоровка шәл осталары 2нче урында яуланы. Көйргәде һәм Миякә осталары 3нче урында бүлеште. Одежда в этностиле, тканая башкирская шаль, это вещи одного порядка. На мой взгляд, сегодня это вот та изюминка, которая в пуховязальном промысле, ну теперь уже получается в пухотканом промысле, как бы может быть очень-очень интересным явлением. Сохранились мастера в Абзелиловском районе. И та же самая Хайбулла и в Бурзянском районе было, и в Баймакском, я полагаю, а в Абзелиловском районе до сих пор есть. Вот, например, моя любимая деревня Бурангу, которую я нежно люблю за войлок, я вам должна сказать, что там эта шаль была практически распространена повсеместно. Их же ткали очень большими. И женщины рассказывали, что эта шаль очень часто заменяла и тулупы, потому что она, мало того, что она объемная, достаточно легкая, она очень теплая. И в этой шале ездили в гости на дальние расстояния. Это вообще была очень востребованная одежда. И я полагаю, она сегодня должна возрождаться. Эта тканая шаль, она, по сути дела, прабабушка вот этой нашей вязаной шали. Она, кстати, и говорит: ребята, вообще-то шаль начиналась вот в этих регионах. У нее национальность есть у этой шали. Ну, а потом уже, как бы смешавшись с населениями других регионов, она получила широкое распространение и видоизменилась, и уже в каждом регионе стала своя шаль. И каждый в эту шаль вложил свою, и в каждом регионе она, наверное, своя. Вот, например, зианчуринская шаль. Вы знаете, что в отличие от остальных шалей, она вообще прямоугольная. Они ее предпочитают делать прямоугольной для того, чтобы использовать не только как головной, большой головной платок, а чтобы ее можно было использовать как плед. Везде есть свои секреты, есть свои тонкости. Вот, например, совершенно замечательная у нас была на выставке шаль волгоградская с таким роскошным волгоградским пухом. Ну, берешь в руки, вот чувствуешь, она прям в руках, вот как шелк плывет такая. Это волгоградский пух, это волгоградские мастера. Там даже особенность есть. Этот пух, видимо, плохо придется. Ну как плохо придется? Из нее практически не делают отдельной пряжи. Она идет, вяжется запредным способом. В основном. Ее прямо впредают в нить, в хэбэшную.
Ну и она сразу пушится, она сразу приобретает товарный вид, ну она сразу сильно впечатляет. Она менее долговечна. А вот наша шаль, пуховая нить придется отдельно, хлопчатобумажная основа идет отдельно. И лишь только потом она скручивается, сучивается. И только потом вяжется. Конечно, такая шаль по первопутку не имеет большого пуха, она менее товарный вид имеет, но зато уж, извините, когда ее начинаешь носить, она и распушается, и вдруг вся становится такой ровно, такой красивой, пушистой. Кстати, меньше скатывается. И кроме того, ее можно носить десятилетиями. Этот промысел, он семейный. И он, слава Богу, развивается в семье. И это самый лучший способ передачи знаний и умений. Вы вот, наверное, на конкурсах обратили внимание, что мастерицы, если им даже завязать глаза, они махом начинают вязать все, что они хотят вязать. Они уже давно вяжут вслепую. Для меня в свое время это было открытием и потрясением. Я себе даже представить не могла, как это можно вязать, не видя. А для них это там такая степень мастерства нарабатывается, что люди вяжут не глядя.